Белемнек рубрикасы туган айларда иң күп укыла торганнардан. Нәрсә соң ул белемнек? Бу рубрикада иманнар, Ходай законыннан дин тарихы, жаңа законның Евангелиясеннән мәсьәләләр, дин рәте, изге аталар кенәгәләреннән өзекләр, дини бәйрәмнәр, изгеләрнең тормышлары, дини календарь басыла. Буларны укып халык үзенә дин, яшәеш һәм кеше арасында үзеңне тоту буенча мәгълүмат, киңәш ала. Бу исә белем, акыл. Димәк, газетадагы белемнекне акыл кенәгәсе дисәк тә ялгышмабыз. Бу язмаларның күбесе әлбәттә үзгәртелмичә. Ширкәү керәшен телендәге оригинал варианты һәм борынгы керәшен сүзләре белән бирелә. Шулай итеп, газета туган телдә иманнар уку традициясен саклауга зур ярдәм күрсәтә. Әлеге рубрикада керәшен священникларының дингә килүләре, Худайга хезмәт итүгә багышлаган тормышлары, аларның киңәшләре, шулай ук ширкәүләрнең үткәне һәм бүгенге тормышы турында да языла. Худайга жараулы булып яшәү бәхетнең нигезе.